Эфирда одна информацион программасы белән Соба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Узып баручы атны алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Мәктәп карлыгычларын очра. Быел соңгы Коңгырау районыбызның 144 укучысы өчен яңгырады. Илнең муллыгын авыл хуҗалыгы тәэмин итә. Районыбыз тәүлегенә 300 тонна сөт савып алып рекорд куйды. Яңа проект һәм идеяларны тормышка ашыручы, халыкны эш урыннары белән тәэмин итүче эшмәкәрләр бәйрәмен билгеләп үтте. Хәзер барсы хакында да тулырак. Соңгы Коңгырау соңгы дәрескә дәшә. Районыбыз мәктәпләрендә 24 майда соңгы Коңгырау шыңнары яңгырады. Быел урта гомум белем бирү учреждениеләрен 144 егет һәм кыз тамамлый. Икенче туган йортларына әйләнгән мәктәпләре һәм яраткан укытучылары белән саубуллашкан Соба гимназиясе укучылары белән безнең иҗат төркемендә аралашып, аларның бәйрәме шаһитләре булып кайттылар. Соба гимназиясы өчен бу көн шатлыклы да, шул ук вакытта моңсу да булды. Ул үзенең олы юл чатында торган лашында егет-кызларын язмыш карабында озатырга әзерләнә. 11 ел буена бергә эшләнгән, исәбе булмаган эшләр, ирешелгән хисапсыз уңышлар, уртак булган сөенечләр, авыр минутларны бергә бүлешүләр. 11нче сыйныф укучылары күңелендә әнә шундый хатирәләр бураны. Бер дистә ел, бер мизгелдә узган кебек. Укучыларга бик зур рәхмәт телим, чөнки алар безнең 11 ел буе укытлар һәм һәр көн буе белем бирделәр. Киләчәктә әйбәтләп имтиханнарны бирергә яусын. Мәктәптән китү әзрәк моңсу да инде, ләкин 11 ел укыган. Һәм мин бу мәктәпкә бик тә рәхмәтле. Монда күпме ел узды, классташларны сагыначакбыз. 11 ел буе укыган. Biz bik yakınlaştık yine bu vakit arasında. Alarga da bik rahmet. Yunus Bilsen Gafurovna. Аңа да бик зур рәхмәт. Шатлыгы да бар, чөнки хәзер дәресләргә кереп, күчереп утырасы булмый, дәрес әзерлисе булмый. Шуның өчен бик кызыклы мероприятие бу минем өчен. Желаю ему удачи, здоровья, счастливой жизни и семьи. Менә алар канат ярып очарга әзерләнгән кышлар. Гимназиядә 2021-22 уку елында барлыгы 1111 бала белем алган. Шуларның 76-сы 9нчы сыйныфны, 26 кыз һәм егет мәктәпне тәмамлый. Чыгарылыш сыйныф җитәкчеләренең дә бүген йөрәкләре үз урынында түгел. Дус, тату, бер гаилә булып яшәгән балалардан аерылу аларга да бик авыр. Укучыларым минем миңа килеп кергәндә 2015 елда 21 малай булып килеп керделәр. Гендерное обучение иде. Укучылар бик шук, бик җитез, бик белемгә омтылучан балалар булдылар. Һәм алар белән без шушы 11нче класска җиткәнче бик күп экскурсияларга, бик күп төрле матур чараларга һәм бик күп төрле тәрбияви чараларда катнаштык. Укучыларым, әти-әниләрем белән бергә миңа һәр вакыт ярдәм итеп килделәр. Без бер-беребезне ярты сүздән аңлап, бик матур күңелле тормыш үттек. Укучыларым алга таба да шушы бердәмлекне югалтмыйча, алга таба куйган максатларына ирешеп, уй-хыялларны тормышка ашырып, борчу мәшәкатьләрне кырыйга куеп, исән-сау теләгән уку йортларына укырга кереп, имтиханнарын уңышлы тапшырып, укырга кереп, Собабызның матур, güzel кешеләре булуларын телим. Алга таба аларга бары тик иң изге теләкләрем. Укучыларны тәбрикләргә сәхнәгә мәктәп директоры Айнур Шаймарданов, район башлыгы Рәис Миннеханов күтәрелде. Алар тарафыннан изге теләкләр, киңәшләр яңгырады. Рәис Миннеханов укучыларга мөрәҗәгать итеп, "Сез безнең ышанычыбыз, бер кайчанда сынатмагыз" диде. Нәрсә булса да, кайда булсагыз да, үзегезнең туган телне онытмагыз. Нинди булса да, безнең ана теле, инде бүтән милләтләр үз телләрендә онытмаска тиешләр. Шулай беребезне беребез хөрмәтләп, матур итеп яшәргә язсын иде. Сездә зур шанычлар, сез кайда булсагыз да, бер вакытны да сынатмадыгыз, Собаданын сакладыгыз, иң беренчесе әти-әнинең данын саклыйсыз. Һәм инде аларны, әти-әниләрне, укытучыларны гомер буе хөрмәтләргә язсын.
Үзегезне яратыгыз, эшләнешегезне яратыгыз, сездән бәхетле кеше булмачак. Киләчәктәге тормышыгызда ак бәхет, эшегездә уңышлар. Сез булдырасыз, сез молодцы. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы буларак Акбарс банк республика мөгаллимнәренә 12 000 ноутбук тапшыра. Бу Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән белем бирү өлкәсен цифрлаштыру программасын тормышка ашыру нигезендә башкарыла һәм укытучылар яңа ноутбукларга ия була. Саба районы мәктәпләренә 287 яңа шушы электрон әсбаплар кайткан. Һәм бәйрәм кысаларында гимназия укытучыларына Акбарс банк өстәмә офисы җитәкчесе Исхак Галиев һәм Рәис Миннеханов тарафыннан шуларның 45-е тапшырылды. Чыгарылыш сыйныф укучыларының әле барысы да башлана гына. Алда олы сынаулар, бердәм дәүләт имтиханнары, уку йортларына керү, зур мөстәкыйль тормыш кануннарын үзләштерү. 2021-22 уку елында төрле фән олимпиадаларында, район һәм республика күләм спорт ярышларында җиңү яулаган, призлы урын алган, яхшы нәтиҗә күрсәткән, гимназияның иҗтимагый тормышында актив катнашкан укучыларга мөгаллимнәре бик рәхмәтле. Чөнки бу уңышлар биргән белемнәренең, куйган хезмәтләренең татлы җимешләре. Алар бүген чыннан да мәктәпнең горурлыгы, аерылгысыз бер кисәге. Вы были для нас настоящей семьей, вы вложили в нас частичку своей души. Конечно, грустно расставаться, но наступит сентябрь, придут новые ученики. Хотим сказать вам спасибо за все. Бүген үзләренең күңел түрендә йөрткән үгет насихатларын беренче укытучылар, сыйныф җитәкчеләре, әти-әниләр дә бирде. Укучылар һәм укытучылар, сыйныфташлар, алар бер-берсенә шул кадәр якын кешеләр. Моңа кадәр гел янәшә булган, көн саен бер-берсен күреп, белеп торган укучы һәм укытучылар инде моннан соң бик сирәк очрашачак. Нәкъ менә мәктәпләрдә тупланган беренче белемнәр кеше аңында мәңге саклана һәм кыңгырау чыңыда гомергә онытылмас булып күңелгә уелып кала. Гүя соңгы кыңгырау соңгы дәрескә генә түгел, ә ул аларны яңа тормышка, олы үрләр яуларга дәшеп яңгырый. Бу көннәрдә Соба җире өчен шатлыклы вакыйга булды. Район тарихында беренче тапкыр сыерлардан тәүлегенә 300 тоннадан артык сөт савып алынды. Рекордлы күрсәткечкә май аеның беренче яртысында ирешелде. Бер сыерга исәпләгәндә уртача 28 килограммнан артык туры килә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Соба хезмәтчәннәренә рәхмәтен белдерде. Котлау сүзләрен Татарстан җитәкчесе, Соба районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм район хезмәтчәннәре исеменә телеграмма итеп юллаган иде. Билгеләнгән үрләрне яулауда хөкүмәтебезнең ярдәме дә зур булуын әйтергә кирәк. Оешмада мал санын арттыру, терлек азыгы сатып алу, механикалаштыру, техник җиһазланыш, төзелешләр буенча да барлык программаларга кереп, нигезләнеп эшли алды. Районның башка хуҗалыклары, терлекчеләре, белгечләр, җитәкчеләре дә технологияләрне, хезмәткә карашны тагын да яхшыртып, шушы максаттан чыгып эшлиләр. Алдынгылар исемлегендә Шикше, Измә, Курсабаш авыл җирлекләрен берләштергән игенче җәмгыяте 6 ел эчендә зур үсеш кичерде. Бүген биредә республиканың бер генә сөтчелек комплексында булмаган параллель рәвештә бер базада эшләүче саву заллары бар. Тулырак алдагы хәбәрдә.
Иң яш хуҗалык алдынгылар рәтендә игенчеләрнең бер командаға тупланып, бер уйда булулары хезмәтләрен югары күрсәткечләргә ирештерде. Җәмгыятьтә 3321 баш мөгезле эре терлекнең 1200 савым сыеры, 2022 елның 1 маена 40739 центнер сөт җитештерелгән. Хуҗалык сөтнең 1 литрын 38 сумнан тапшыра, итнең килограммы 220 сум. Җитештерү күрсәткече узган ел белән чагыштырганда 12%-ка күбрәк. Быел ел авыр булуга карамастан, инде корылык, узган елга корылык үз эшен күрсәтте. Шулай да аңа карамастан без продукция алымны киметмәдек. Инде 12%-ка арттырып эшли алдык. Шул ук вакытта без сөттән, иттән алынган акча керемнәрен арттыра алдык. 33%-ка узган ел белән чагыштырган вакытта. Монда инде безнең билгеле сөт бәяләренең торыклы торулары инде артык узган елга карата артык булуы һәм инде иткә торыклы бәяләр булуы безгә инде бу эшләребезне алып чыгарга бик зур ярдәм итте. Безнең ноябрь аеннан инде без төртле культураларны сатып алып ашатабыз. Кукуруз, арпа, сылы, будай сатып алып чыктык. Кышны бүгенге көндә сатып алабыз. Инде сенажларны инде без узган ел үзебезнең территориядан җыйнап алуга сразу Мария Республикасына барып үзебез шунда әзерләп салып, инде яңадан да узган елга әзерләнгәннәрен сатып алып, эшсезрак бәядән шулай итеп башланып киреп киткән идек. Быел 2022 елның февраль аенда яңадан 4700 тонна сенаж ташып Киров өлкәсеннән әзерләп, бүгенге көндә безнең кармаларыбыз җитә. Тотрыклы рационны булдырырга безнең икенче уңышка хәтле безнең бөтен сенаж, грубый карма, сочный кармалар җитә. Ике сау залы да параллель рәвештә бер базада эшли. Бу республикада бердән-бер. Барлык мәгълүмат белгеч Резидә Дәүләтшина компьютерында. Деловой программасы буенча эшлибез. Монда ике як савым залының даган сөтләре шушында килеп тора, шушында учетка алына. Мәсәлән, бер сыер безнең күпме сөт сауган, общий күпме сауган, 7 көнгә күпме сөт сауган, бөтенсе шушында компьютерда учетта бара. Бүгенге көндә без бит инде синхронизация белән эшлибез, осенний синхронизация белән бара. Бөтен списокларны шушы программа буенча чыгарабыз, синхронизациягә алабыз. Базлык карыйбыз 35 көннән. Аны тоже компьютердан чыгарып алабыз. Дагы инде баздан карагач, буазмы, юкмы, бөтенсен компьютерга кертәбез. Һәр малның буенчагындагы номеры буенча электрон картасы булдырылган. Кайчан һәм ничә тапкыр бозаулавы, күпме сөт савылганы, авырулар, вакцинацияләр буенча кирәкле бөтен мәгълүмат та теркәлеп бара. Җәмгыять биләмәсе видео күзәтү астында, техникаларда ГЛОНАСС системасы буенча эшли. Яңадан инде бөтен техникаларга ГЛОНАСС GPS системалары куелып бетте безнең. Инде без 2-3 елның эшлибез инде белән. Бөтен заправкалар безнең электронный карта белән өтләнә торган һәр трактористның үзендә, механизаторның үзендә картасы бар. Шу карта нигезендә алар заправкага килеп заправитләрдә. Бу уже автоматически безнең учет бухгалтериядә күренә. Кемне инде күпме заправ иткән, күпме расход тотылган. Шулай ук безнең менә тирис түгүләр, рейсларны санау өчен безнең шушы һәр бухгалтерның каршысында компьютерында уже күренеп тора ничә ясаганнары, ул груженный барган, буш кайткан бөтенсе күренә. Хәзер инде быел яңадан электронный безнең путевкалар кертеп җибәрдек. Электронный путевкалар безнең уже компьютердан бухгалтерия язып бирә. Басуда нәрсә эшләгән, бөтенесе уже автоматически кирип, зарплаталар шутлана торган була. Һәр басу кыр буенча, һәр берсе буенча аерым учет бара. Алар буенча инде без үзебездә дә район бухгалтерларын интернет җыйып укыту системасында оештырган идек булар буенча. Яңалыкка бармыйча гына нәрсә эшләп булмый. 191 хезмәткәрнең күбесен вакыты йөртә. Моның өчен хуҗалык 2 газель машинасы алган. 3 сыер савучы, 1 терлек караучы һәм ассимилятор күрше Орча районыннан килеп эшли. Без 30 километрдан Орча ягыннан киләбез. Иртә белән беренче сменаны, бер атна бер смена эшлибез инде. Иртәнге сәгать 4-нче яртыда безне вакыт алып китә. Эш урынына без 5-нче яртыда дойкага төшеп басабыз һәм эшне башлыйбыз. Birinci doykımız bite bizning 8 tolganda. Ondan soň biz tutunabız җыештырырга, чистартырга бөтен җирне. Ondan soň обедыбыз бар.
Аннары икенче дойкыбыз башлана. Унтуларга 15 минутта. Һәм без аны 11-12-15 минутларга кадәр суабыз. Барлыгы 330 сыер суабыз. Сыерларның сөтләре бик яхшы, ашау кормалар бик әйбәт. Хуҗаларыбыз да бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Вакытында зарплатабызны алып барабыз. 40-тан ким акча алганыбыз юк, Аллаһның биргәненә шөкер. Бик андый акчаларны күргәнебез дә юк иде, Аллаһка шөкер. Атнага бер көн ялыбыз бар. Бик кирәк вакытта булай дагын бирәләр ялны. Әгәр дә бик андый мөмкинчелек килеп чыкса, инде авыр хәл килеп чыкса. Отпускыбыз бар. Гөлүсә Галиева бу хуҗалыкта 25 ел эшли. Бүгенге белән үткәнне чагыштыру мөмкин түгел дигән фикердә. Без шушы чиста, якты, заманча технология белән җиһазландырылган яңа төр технологиялар белән эшлибез. Өйдә дә сыерлар асрыйбыз, Аллаһыбызга шөкер, 2 сыер асрыйбыз. Сыер үзен аклый торган хайван малы инде ул. Без сыерны моннан 5 еллык шушы фирмага килгәч тәгән 11 тонна сөт саусак, без хәзер бүгенге көндә 24 тонна сөт савабыз. Аллаһыбызга шөкер, безнең җитәкчебез Алмаз Зөфәр улы Зариповка моның өчен бик зур рәхмәтебез. Безгә шушы мөмкинлекләр тудырган өчен. Фермада авыр физик эш, кул хезмәте хәзер минимумга җиткерелде. Барысы да автоматлаштырылган. Чисталык игътибар үзәгендә. Сөт аппараттан шланг аша саклау суыткычларына, шуннан соң машинасына бушатыла. Савын башлангач, менә холодильникка салабыз сөтләрне 30-31 градуска. Уже суытабыз җибәрергә 4 градуска хәтле. Көндәлек машина килеп тора, менә иртә белән бер машина сөт җибәрәбез 10 тонна. Малның алдагы сәламәтлегенә нигез тугач та салына. Җәмгыятьтә 2 айга кадәр 150 баш, 2 айдан 6 айга кадәр булган 450 баш бузау бар. Көнлек үсеш, бәләкәй бузау 2 айга кадәрге бузауларда безнең 600-800 грамм, 2 айдан 6 айга кадәрге бузауларда көнлек үсеш безнең кило 200 грамм тәшкил итә инде. Бузауларга азык вакытында керә, эшләр вакытында килеп эшлиләр. Эшләребезнең атнага бер яллары бар. Ел сайын еллык отпуск ялы бирелә. Кирәк кешегә ашханәбез эшләп тора. Төп акча кереме сөт сату исәбенә килеп чыга. Сыерларның сөтен тәрбия, тукландыру, сәламәтлеге яхшы булганда гына арттырырга мөмкин. Биредә һәр белгеч үз эшен төгәл белеп башкара. Безнең рационны төзегәндә карыйбыз бөтен синажның, силосның составын карыйбыз, питательныйсын карыйбыз. Аннары бер башка күпме савырга рацион төзелә инде. Например, 30-35 литрга. Безнең бу хәзерге тора торган абзарда 35-36 литрга төзелгән рацион. Монда безнең керә жмыхлар, 2 төрле жмых, рацовый, подсолнечный, 2,5 кг, рацовый 1,5 кг, тартылган кукуруз 2,5 кг. Тагын премикслар, тоз, акбур. Икенчедә эшләгәндә кул астында эшләүчеләрем бар. Мастит караучы аерым, ортопедлар, караучылар, 2 ветеринар бар. Шулар белән берлектә бик күп эшләрне эшлибез. Төрле инфекционный авырулар килеп чыкмасын өчен профилактика ясау өчен күп төрле вакциналар эшлибез бузауларга. Мәсәлән, 3 айга хәтле 3 төрле вакцина эшлибез. Сыерларга шулай ук, буаз вакытларында төрле вакциналар эшлибез. Сыерлар бузаулауга схемалар буенча витаминнар казап, паразитлар булмасын өчен төрле энергетиклар биреп, төрле авыруларны профилактика ясыйбыз. Дарулар белән хуҗалык җитәкчесе белән бик аңлашып эшлибез. Шуңа күрә һәрбер дарулар, вакциналар вакытында кайта. Вакытында эшләмәсәң чиредә килеп чыга. Авыру да арта. Җәмгыятьтә төзелеш эшләренең дә тынып торганы юк. Бу көннәрдә 400 баш сыер малына исәпләнгән яңа торак эшләнә. Матурлык турында да онытмыйлар. Яшелләндерү, чәчәк утырту мәшәкате, креатив уйлар белән яшиләр. Бу көннәрдә чәчү эшләрен дә тамамладылар. Һава шартлары начар булуга карамастан без тырыштык беренче тырмалауларны тизрәк бетерергә. Күп еллык үләннәрне тырмалап, аларны ашлама белән ашландырып, исәпләрне тырмалап, бүгенге көндә инде чәчү эшләренә килгән вакытта
Bizning 866 gektar arpa, 605 gektar buğday, 130 gektar sılı, 50 gektar burçak, kukuruz bir tüklüge 150 gektar kukuruz, karmavoy için 450 gektar kukuruz şaşı güzel tutulaydı. Şimdi bugünkü günde 200 gektar kukuruz şaşası kaldı. Hava şartları da bu yıl bek suzuldu. Şimdi birinci şaşkan meydanlar teşilip ötüp kile. 5600 gektar sürülük жерінің 1500 көп yıllık ölenler teşkil ете. Kırışların mexanizatorlar kukuruz şaşıp tamamladı. Hocalık oşlama hem şitel texnikasına zapas çeslerini küzden buldırıp koygan. Bu aydan da problemalar yok. Oşlagan jer oş bire, basuğa tiriş çıgarı boyunca hocalık sistemalı iş başkara. Tiriş çıgarı sistemaların kiledik. Şimdi mine bu bespривозныйга köşkenden soň indi köp özgärişler көріне малларда. Енді біздің терістердің дельта скрипер системаларына өзгертіп барабыз. Аларны ямыда жиж етіп басуларға шығару, чағыштырып қарағанда біздің күнделік 7-8 техника теріс төгуде. Мұнда енді 100-120 тонна тересі грубый теріс күнделік төгілі, 330-340 тонна тересі біздің сыйық теріс күнделік басуларға шығарылып барыла. Бұлары тоже өзімізше яңа технологиялар деп айтегенде жыжылар, теріс шығару системаларын келе бітіріп барабыз, котловандар ясап. Авыл хуҗалыгы илнең үсешендә иң мөһим рольне уйный. Һәм бу үсештә игенчелеләрнең дә өлеше зур. Аларның хезмәт уңышларын дәлилләгән мактау грамоталары, рәхмәт хатларының саны шактый. Бу 6 ел эчендә ирешелгән хезмәт нәтиҗәсе. Киләчәккә планнары зурдан, ә иң мөһиме теләк көчле. Her zor iş xiyaldan başlana. Rayon məktəblərinin texnik icad festivalinə iң xiyali, öz işinin fanatlары bulğan oqutuşular həm hər başlanğıçını көтәреп alırğa əzir oquşular jıyılğan idi. Balalar icad üzəgi qarşındağı maydanda türlü texnik yönəlişdəgi icad birləşmələri öz işləri bilən tanıştırdılar. Rayonda o'quvchilar orasida texnik ijod yo'nalishini o'stirish bo'yicha so'nggi yillarda zo'r ishlar boshqarildi. Avto, sudi, aviamodellar, robototexnika, og'ash ishkartuv, uylab tabu, ish modellashtiruv, lazer bilan kesuv, o'sish nuqtasi programmasi qissalarida turli tur stanoklar olinib, rayon respublika yetakchiligi yordami bilan turmushga oshirildi. Bolalar ijod o'zagi qo'shinda, masalan, texnik ijod birlashmalarida turli yo'nalishdagi to'garaklar ishlab keldi, ham ular o'z ishonliklarini natija yasadilar, tajriba ortaklaştılar. Bugünkü bayram festival oku yılına netice deyip etsek de bula. Oku yılı davrında bizning mana 25 texnik yöneliş boyunca tügerek işlep geldi. İcad üzeri karşında alar oku yılı vaqtında türlü merapriyatiyalarda, konkurslarda katnaşıp zor jingülerge layık buldular. Aprel ayında Respublikada distansiyalı formatda BB Skills tübagara çempionat o'tkazildi. Bizning rayondan municipal beygida jinggan bolalar ayrim fenlarni Türentin İranu maktabi internati ham bolalar ijod o'zagi maydonchiqlarına kelib shigish yasadi. Alarning ezirliklarini 150 ga yaqin ekspert Skype servisi osha beya berdi. Barsa 11 rayondan 181 bola qatnashgan beygida rayon maktabgacha yoshdagi uchrajeniyalarda tarbiyalanuvchilar da prizorlar bo'ldilar. Beşikşi yo'nalishida Sabaning Shodliq bolalar bog'chasidan Karim Kabirov respublika turida 2-chi, region ara turda 1-chi o'rinni yovladi. Menim Shulpan ismli, u meni oshirga pishirga öğretti. Texnik ijod festivalindagi ko'rgazmalar, master-klasslar bilan Sabir ayini boshlig'i Reis Minnaxonov tanishdi. Yil davomida turli belgilarda qatnashib jinguvlar yovlagan o'quvchilarni ham o'qituvchilarni bo'lakladi. Masalan, 2-yil eratdan rayonimiz maktablarining istama bilim beruv birlashmalarida shug'ullanib, turli yo'nalishda salatlarini o'stirib, motor o'ngishlarga erishgan o'quvchilar uchun Talant Fest bolalar ijodi festival belgisi uzdirildi. 11 nominatsiyadan turgan belgiga rayonimizning barliq maktablaridan 216 g'ariza qabul etilgan. Jir, biyu, nafis so'z, teatr, rasm san'ati, amaliy san'at ham boshqa nominatsiyalarda o'quvchilar aktiv qatnashganlar. Shulayq ustoz nominatsiyasida muallimlar o'zlarining tirishliklarini ko'rsatgan. Tatariston Respublikasi Ma'arif ham fan ministrligi qo'llanuvchilar kooperatsiyasi uyushmalari birligi idorasi bilan birlikda yilda maktablar orasida dori o'yinlari jiyu o'tkazib, Tatpatripsoyuz eng tirish o'quvchilarga bo'laklarini topshirdi. Mana bu dori o'yinlari jiyu bo'yicha endi bizning bu programmamizda programma deb atarga bo'laynani. Ilk betinde bolalar bilan ishlash, praktikalar bor edi betinde. Mana shu ayblarga biz yangadan qaytib boramiz.
Техник ижат берләшмәләре фестивалендә укучылар белән бергә укытучылар да имтихан тотты. Һәм робототехника, суда, авиа, ракета модельләштерү белән бер үк дәрәҗәдә халык һөнәрчелегенә мөрәҗәгать итүләре дә сөендерә. Мәсәлән, Сатыш, Сабабаш, Килдебәк, Эзмә урта мәктәпләренең агач эшләнмәләре күзнең явын алырлык иде. Бер сандыкны ясау өчен генә дә күп вакыт, көч кирәк ди укучылар. Сандыкларны ясарга 1 ел китте. Такта эшләренә инде бер атналар, 2 атналар, шулай да вакыт күп китә инде. Менә куна такталары, Сембикә манарасы үзем ясадым. Технология фәне укытучылары белем биреп кенә калмыйлар, баланы тормыш алып барырга, кулга эш коралы тотып, һөнәрле булырга да өйрәтәләр. Бездә Эзмә урта мәктәбендә 258 укучы укый. Шул 258 укучы арасыннан инде төрле укучы бар. Эшкә бик оста малайлар да керәләр, дәрескә, кружокларга йөриләр. Шулай ук бу эшләнмәләрне инде алар ручной лобзик белән күбесен башкаралар. Бик вакыш, күбесе инде түзеп утыра алмый бу эшкә. Ләкин шушы 250-гә якын бала арасыннан түземле, сабыр укучылар табыла һәм алар шушы эшне башкаралар. Техник ижат фестивалендә күп еллар эшләп килгән берләшмәләрнең эше белән бер үк вакытта яңаларының барлыкка килүе дә сөенечле. Мәсәлән, быел укучылар балчыктан шүлмәк ясау серләрен өйрәнә башлаганнар. Моның белән Мордовиядан килгән рәссам Абдулвакил Хәмидуллин шөгыльләнә. Ул үткәргән мастер-класс күпләрдә кызыксыну уятты. Техник ижат фестиваленең иң мавыктыргыч өлеше авиа, суда, ракета модельләр арасындагы ярышлар булды. Чыгарылышны алга таба дәвам итәбез. Кичә 26 май көнне балалар иҗат үзәгендә Казан Федераль университетының социаль фәлсәфи фәннәр һәм гаммәви коммуникация институты журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбенең милли һәм глобаль медиа кафедрасы мөдире, галим, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Васил Гарифуллин исемендәге Серле каләм иҗади бәйгесенең бүләкләү тантанасы булып узды. Чарадан безнең хәбәр. Серле каләм укучыларга мәктәп яшеннән үк һөнәргә юнәлеш бирүче әһәмиятле проект һәм районда яшьләр эшләре бүлеге Шәмәрдәннең яшьләр үзәге тарафыннан алып барылучы иң зур эшләрнең берсе. Быелгысы 14нче тапкыр уздырылды. Республикада төбәкләрдә мондый озын гомерле чаралар, фестивальләр бик сирәк күренеш. Моңа да бик шатланам, чөнки демәк аның гомере озын икән, демәк ул кирәк. Кирәклеге нәрсәдә? Беренчедән безнең Теге мәктәпләрдә эшләп килүче иҗади түгәрәкләр, укытучылар, аларның эш нәтиҗәсе буларак иҗатчы укучылар барлана, иң яхшы эшләр тәкъдим ителә һәм без үсеш күрәбез. Бу бик мөһим менә шушы журналистика юнәлешендә, иҗат итү юнәлешендә, чөнки бүгенге көндә һәрбер кеше инде ничектер иҗат итәргә мәҗбүр. Әйтик, блоглар, төрле социаль челтәрләрдә, төрле платформада үзенең ниндидер уңышын күрсәтергә, үзенең эшчәнлеген тәкъдим итәргә һәм үзенең продукциясын, иҗат продукциясын булдырырга. Журналист ул һөнәр генә түгел, яшәү рәвеше. Бу өлкә бик үзенчәлекле. Җитәкчеләр дә залдан чыгыш ясаганда шуңа басым ясады. Безне һәр вакыт укыттылар, өч төрле хакимият бар дип, законодательный, исполнительный, судебный власти. Һәр вакыт бөтен укытучы да инде неформаль дүртенчесе дә бар дип. Шуңа күрә журналистикадан бүгенге вазгыятьтә дә күрәбез бик күбәйбер тора. Кем нәрсә әйтә, кем нәрсә сөйли, һәм нинди мәгълүмат килеп ирешә, нинди каналлар аша, барысы да бик зур әһәмияткә ия. Чыгышыннан соң Марат Кәримов Васил Гарифуллинга район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Тирән белемле, үзенең киңәшләре белән туры юл күрсәтүче педагог, галимне, каләм ияләре журналистиканың атасы дип йөртә. Быелгы бәйгегә 67 катнашучыдан 100дән артык эш кабул итеп алынган. Җиңүчеләр берничә номинациядә ачыкланды. Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга багышланган Сәламәт тәндә сәламәт акыл, ришвәтчелеккә каршылык белдерү
йөзеннән намуссыз гамәлләр киләчәккә илтми һәм волонтерлык эшен яктырткан йөрәктән йөрәккә һәм башка номинацияләрдә җиңүчеләргә мактау грамоталары, акчалата бүләк һәм журналистикага багышланган китаплар тапшырылды. Иҗади эшләр журналистика жанрлары, интервью, репортаж, мәкалә, зарисовка һәм укучылар иҗат иткән шигырь, риваят, мәсәләр һәм әкиятләрдән тыш аудио-видео язмалар, сайт, социаль челтәрләрдә һәм блогларда урнаштырылган текстлар, яхшы эчтәлекле фикерле язмалар һәм постлар буенча бәяләнгән. Быелгы иҗат эшләре безнең 3 номинациядә үтте бит инде. Кече яшьтәге мәктәп балалары, урта 11 классларга кадәр һәм дә яшьләр категориясе. Без аны быел 35 яшькә хәтле, 45 яшькә хәтле дип куйдык һәм бик күп кенә эшләр килде. Безнең серле каләмдә ел сайын яшьләр үзәге тәкъдим итә үзләренең темаларын. Менә сәламәтлек, аннары волонтерлык буенча йөрәктән йөрәккә дигән мехрибанлык, ришвәтчелеккә каршы көрәш. Менә шундый темаларга иҗат эшләре бик күп килде. Бик теге укучылар теге менә шушындый гына проблемалар бар дип түгел. Аның чын асын ачып биргәннәр. Менә төбенә төшеп, алар күзлегеннән ул ничек күренә? Бала күзлегеннән, укучы күзлегеннән, яшьләр күзлегеннән. Һәм мин шок каттым, шундый теге зур глобаль әйберләрне дә гап-гади итеп тасвирлап язып биргәннәренә сөендем инде. Җитди теманы гадиләштереп халыкка җиткерә алган укучыларның берсе Эзмә урта мәктәбе укучысы Карина Дорогова. Намуссыз гамәлләр киләчәккә илтми номинациясендә ул беренче урынны алды. Хәзерге заман проблемасының килеп чыгу юлларын да эзләгән. Коррупция илнең иң төп проблемасы. Ул барлыкка килә, чөнки кеше үзенең җирен алыштыра, законнарны белми. Серле каләм бәйгесенең гран-при иясе дип 2 укучы танылды. Соба гимназиясының 11 сыйныф укучысы Фәрида Галимуллина һәм Эзмә урта мәктәбеннән Нәфисә Закарова. Икесе дә видео язма белән катнашкан. Фәридә журналистлар династиясыннан хыялы имтиханнарны уңышлы тапшырып, укуын журналистика бүлегендә дәвам итү. Иң ошаганы телевизион журналистика. Мин 9 класста укыганда журналистика факультетына китергә хыялландым. Һәм 9 класста укыганда имтиханнардан литератураны сайлап алган идем. Хәйне менә 2 ел үтте. 11 сыйныфта шулай ук менә бүген литература имтиханны биреп, шушы серле каләмгә чаптым. Һәм гран-при иясе булдым, Аллаһка шөкер. Әзерләнәм инде, күп төрле видео сюжетлар төшерәсе булды. Аларны бөтенесен төшереп, монтировать итеп, шушы серле каләм сайтына җибәрдем, бөтенесен туплап. Чарада иң яхшы гәҗит номинациясында җиңүче мәктәпләр дә бүләкләнде. Беренче урынны Мишән төп мәктәбе алды. Татар теле һәм әдәбияты укытучыларына дипломнар, аерым кешеләргә кызыксындыру бүләкләре тапшырылды. Эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр район халкы өчен яңа эш урыннары булдыралар. Хезмәт күрсәтү төрләре арта, бюджет тулылана. 2007 елдан бирле 26 май көне Россиядә эшмәкәрләр көне билгеләнә. Шул уңайдан безнең иҗат төркеме шәхси эшмәкәр Айдар Мавлетовның җиһаз җитештерү цехында булып кайтты. Минем иң беренче эшмәкәр булып китүемнең дәген башлангычы шуннан булды. 2011 елда 58 мең бирелә дәүләт тарафыннан. Шул 58 меңне алганнан эшләп киттек инде. Аннан соң станоклар алганда лизинг инде ул S%лы барыбер дәген түләргә җиңел булды. Хөкүмәттән ярдәм бар, рәхмәт. Бәяләргә каты артып алды. Ул инде бөтен өлкәдә дә артты инде, ул мебель өлкәсендә генә түгел. Бәяләр безнең бүгенге көндә Аллаһка шөкер кире үз урынына кайтып килә. Эшләгән соңгы 2 айда арткан булса да, бүгенге көндә ничек булган, шул бәягә кайтып бетте дип әйтергә була. Айдар 2012 елда көн күреш кирәк яраклары кибете ача. Ә менә җиһаз ясауга керешеп китәргә 2014 елда мебель кибете ачу сәбәп була. Чөнки стандарт мебель һәр очракта да клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндермәй. Әгәр үземнең җитештерү цехым булса, җиһазны үзгәртеп биреп кешеләргә уңайлылык тудырыр идем дип хыяллана ул чакта эшмәкәр. Һәм менә хыял тормышка аша. 2018 елның җәендә цехны төзеп бетереп, лизингка станоклар алып кайткач, эшкә керешәләр. Шәхси заказ буенча кухня гарнитурлары, офис өчен җиһазлар, гомумән, корпуслы мебельнең бөтен төрләрен дә җитештерәләр биредә.
Балташ, Теләше, Кукмара, Орша районнары үзебезнең Саба районыннан мөрәҗәгать итүчеләр күп. Шулай ук мәркәзебез Казаннан да заказлар кабул итәбез ди Ишмәкәр. Аллаһка шөкер, безнең бүгенге көндә төп рекламабыз булып, безнең эшләгән мебельләребез тора. Шул ук бер клиентлар заказ бирә. Әгәр дә безнең эшләгән эшебездән канәгать булмасалар, кире заказ бирмәсләр дип уйлыйм. Бүгенге көндә коллективта 9 кеше хезмәт куя. Җиһаз ясаучы Инсаф Галимҗанов Яулаштау авылыннан килеп эшләй. Монда килгәннән бирле Аллаһка шөкер чын күңелемнән, шушы эшкә килүемнән үкенмичә, чын күңелемнән эшлим Аллаһка шөкер. Барыбер әле бу өлкәдә мин гомумән монда килгәнче бөтенләй бер нәрсә белмим. Мебель буенча килдем, үземә тик һөнәр алып, шушы эштә эшләвемә бик сөенеп, бүгенге көндә дәген эшләп йөрим. Барыбер бит инде теге Birinci taqır kirgəndə ilə, birinci yıllar işləgəndə ilə mebelin başlanğıcı, həm mənə yıl sayın barı alğa kütü bara, həm gündən gün yana türlü birləşdirək, üzümə də qızıq yana əbir öyrənü, şuna görə gün sayın tegişkə kilgəndə də həm namını yana şərşiyimiz, yana əbir üzüm üçün yana türlü sistemi deyək ki, müsəğində tegi aşışlar üzüm üçün baş qızıq əlbəttə işlərgə tegi. Җитештерү өчен Шимал, Казан һәм Чаллы шәһәрләреннән кайтартыла. Компьютер программасы куллану аны әрәм-шәрәм итмичә рациональ файдаланырга мөмкинлек бирә. Кисү эшләре Кытайдан кайтартылган станокта башкарыла. Беренче бу станокта эшләү өчен без компьютердан куелган заказның раскоры дип әйтәбез инде урысча әйткәндә. Программадан шулай раскоры сызымын бирәбез. Инде анда компьютер шул оптимизация ясап, детальләрне дөрес итеп урнаштыра, теге листны әрәм итмәс өчен инде теге минимальный отход булсын өчен, чыгым булсын өчен һәм шул рәсемгә карап кисәбез инде. Монда без бу яктан да размерларны куеп була, ярдәмче кеше инде бу яктан размерларны куеп була, кайсы яктан кисергә уңайлы, шулай куеп кисергә тырышабыз инде. Инсаф җитәкчеләре турында да фикерләрен белдерде. Эшмәкәрләр көне уңаеннан теләкләрен дә җиткерде. Барча изге теләкләр. Имреше Салах мәктәптән аермасын Аллаһ Тәала балаларының рәхәтен күреп, хатыны белән бергәләп, гаиләсе белән бергәләп тигезлек тә яшәүне насыйп итсен. Һәм әлбәттә шушы эшебездәген алга таба зур уңышлар насыйп булып, заказларыбыз кимичә яңадан-яңа яхшы заказлар булып, шушы цехларыбыздан Аллаһ бирсә тагында зурайып, коллективыбыздан артып, узак-узан гомерләр бергә матур итеп, исән-сау булып, көннәребез тыныч булып яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Иләбәр егете Инсаф Хөсәенов коллективта иң озак эшләүче. Мен бу организациядә инде 2014 ел августыннан бирле эшлим. Армиядан кайтуга сразу дип әйтергә була, бер ай айткач, Мавлет Файдарга эшкә кирдем инде. Бу эш үзе миңа ошый инде. Мебельнең үзен әйтәм инде. Башта эшли башлаганда бераз куркыткан инде, белмим бит инде. Бераз бер-ике айдан ияләнеп киттем инде. Тырнакланып, җайга салып, үзенең теге скилләрен табып дигәндәй, Аллаһка шөкер эшне тәртипкә салып, әйбәткә матур эшләп барабыз. Коллектив миңа үземә бик личный ошый. Үзебез бер шама егетләр, бер каляда. Үзебезнең общий интерес дип әйтергә урыш иткәндә инде. Бергә-бергә шул бер-беребезгә булышып яшибез. Киләчәктә дә Алла берсә шулай бергә-бергә эшләп, бер-беребезне аңлап, теге эш булаш төрле вакытлар була бит, компромиссларга килеп дигәндәй, шулай матур итеп эшләргә ясый. Амин. Биредә ясала торган җиһаз бер кул аркылы гына үтә. Ягъни үлчәм алган кеше үзе мебельне төп ясаучы һәм алып барып урнаштыру да аның вазифасында. Булай эшләү хезмәткәрнең җаваплылык хисен арттыра ди җитәкче. Эшмәкәрнең үз эшен башларга теләүчеләргә киңәшләре дә бар. Эшмәкәрләр көне белән барлык эшмәкәрләрне котлыйм. Исән-сау эшләргә, авыр вакытларда сабырлык. Яшьләргә инде курыкмыйча башларга дип әйтәм. Яшьләргә генә түгел, кемнәр башларга тели инде. Шутлап, уйлап эшләгәндә үзен аклый торган эш. Бөтен төрле эштәген. Шуңа күрә уйлап килгәндә бу эшкә барыбер үзенекен аклый торган эш инде. Эшмәкәр районның иҗтимагый тормышында актив катнашып, бик теләп иганәчелек ярдәме күрсәтә. Күп санлы грамоталар, рәхмәт хатлары шуны дәлилли. Алга табада игелекле эшләре дәвам итсен. Идеяләренең уңышлы тормышка ашуын теләп калабыз.
Бүген 27 май Рәсәйдә китапханәчеләр көне буларак билгеләп үтелә. Халкыбыз гомер-гомергә китап укырга яраткан. Заманында китап уку буенча илебезнең беренче урында торган чаклары да булган. Китапханә ишеген ачып керүгә сине елмаеп китапханәче каршы ала икән, ничек инде анда кабат тартылмыйсың. Тәлгать Нәҗмиев исемендәге Шәмәрдән авыл китапханәсе белән бүген телевизор караучыларны таныштырып үтәргә телибез. 2022 елның 29 апрелендә Шәмәрдән авылында районыбызда беренче модель китапханә ачылды. Хәзер бирегә килүчеләрне иң заманча китапханә каршы ала. Китапханә плюс заманча технологиялар үзәге дип әйтергә була. Шулай да китапханә иң беренче чиратта китап йорты, гыйлем туплау урыны булып кала. Балалар китапханәсе үткәргән чараларны балалар бик ярата. Мәсәлән, Салават күпере балалар бакчасына йөрүчеләр өчен шәҗәрәләр темасына танып белү сәгате үткәрелде. Мастер-класс күрсәтелде. Балалар үзләре дә шәҗәрә төзеп карады. Бала чакта китап укыган баланың фикерләү сәләте дә югары була ди балалар китапханәчесе Резида Галиәкбәрова. Үзем Шәмәрдән балалар китапханәсендә инде 4 елга якын эшлим. Безнең менә бу Шәмәрдән балалар китапханәсенә 1961 елның 11 августында нигез салына. Әлеге бинага инде без 2010 елда күчәбез. Аллага шөкер, китапханәбез үзен камилләштерә бара. Төрле яңа электротехникалар кайтыра, яңа китаплар кайта. Аллага шөкер, балалар, китап укучылар бик күп. Хәзерге көндә инде безнең менә 600 га якын китап укучы теркәлде. Балалар бик теләп чараларга киләләр, китаплар белән кызыксыналар, төрле мәгълүматлар эзләр. Менә бу яңа кайткан җиһазларда да алар үзләренә бик күп мәгълүмат табып, бик кызыклы уеннар табып, интеллектуаль уеннарда да бик теләп катнашалар, чараларда бик теләп катнашалар. Безнең китапханәбез инде Шәмәрдәндә булган Салават күпере, Әкият, Теремок балалар бакчасы белән бик тыгыз элемтәдә тора. Шулай ук без лицейга барып бик күп чаралар үткәрәбез. Район китапханәсе, әлеге мәдәният йорты белән дә тыгыз элемтә тора. Саба таунары, Шәһри, Казан, Көмеш, Коңгырау газетасының хәрерләре белән дә тыгыз элемтә торабыз. Чаралар үткәргәндә инде иң беренче чиратта без күбрәк китаплар белән таныштыруга басым ясыйбыз күп вакыт инде. Яңа кайткан китаплар белән бөтен чараларында диярлек без китаплар белән үткәрәбез. Китаплар ярдәмендә электрон презентация күрсәтәбез инде. Төрле кызыклы мультфильмнар, төрле презентациялар, төрле видео язмалар куябыз. Чараларны китап ярдәмендә алып барабыз. Чара беткәч инде алар бөтенесе бик теләп бездән китаплар яздырып алалар. Шулай ук бу яңаны кайткан инде җиһазлар белән дә без чаралар вакытында бик кулланабыз инде. Китап укып елый алганнарның күңелендә булмый каралык дигән шагыйрь Мөдәррис Әгләмов. Шәмәрдән китапханәсе каршында эшләп килүче клуб берләшмәсенә йөрүчеләр дә шушы фикерне куәтли. Китапханәче кызлар ачык йөз белән чакырып торгач, китапханә тагын да матурлангач, китапка байыгач, киләсе килеп кенә тора диләр. Монда бик күптәннән йөрим инде мин, бик яратам китаплар укырга. Модасы бетте дигән булсалар да, мин бик яратам, бик мавыгып укыйм инде. Анарысы монда дуслык клубы эшләп килә. Мин шул дуслык клубына йөрергә яратам инде. Без монда килгән сайын нидер яңа темалар буенча әзерләнеп, бик кызыклы мәгълүматлар сөйләшеп, киңәшләшеп, шайтып утырабыз. Аннары инде җәй көннәрендә ай сайын музейларга йөрибез. Урманнарга, походларга чыгабыз, пикниклар оештырабыз, бик күңелле, бик ошый, кызлар бик ачык йөзле чакырып торалар. Китапханәнең стеллажларыннан әле җиһаз исе дә бетмәгән. Журналист Тәлгать Нәҗмиевка багышланган бай стендта түрдә урын алган. Китапханә аның исемен йөртә. Китаплар да үз укучысын көтә. Элек студентларга кирәкле китапны гына бирә алсалар, хәзер монда килеп рәхәтләнеп проект, реферат, курсовой, дипломнар эшләп була. Түгәрәк өстәл артында фикер алышуда җанлырак үтә. Төбәк компоненты дигән интерактив җайланма яшь-үсмерләргә адресланган. Аның ярдәмендә Татарстан тарихын өйрәнергә, тестлар үтәргә була. Мондагы глобус да гади генә түгел. Безнең китапханәбез модель китапханә, то есть русча әйтеп әйткәндә современный, яңаша китапханәгә әйләндеме? Һәм шуңа күрә безнең китапханәбезгә яшьләр күп йөри башлады, балалар тагын да күбрәк йөри башлады. Олы кешеләр дә килеп яңа китапларны күбрәк кызыксынып алалар. Шулай ук безгә менә күреп үткәнчә инде интерактив өстәл кайтты, интерактив глобус менә безнең каршыда. Бу һәрбер шушы интерактив өстәлдән, глобустан һәрбер балага кызыксыну уята. Менә хәзер мисал өчен шушы глобусны карасак, менә без бу глобус ярдәмендә балаларга һәрбер илнең культурасын, мәдәниятен,
шушы илдә булган националь милли ризыклар белән таныштырып була шушы глобус ярдәмендә. Шушы глобус ярдәмендә тагын хайваннар, шушы илдә булган төрле биналар белән таныштырып була. Һәм шушы глобуска менә я планшет, я смартфон ярдәмендә менә шәйтеп чагылдырабыз аны. Шушы смартфонда бездә аңлата культурасын, мәдәниятен, әйтеп киткәнчә хайваннарын барысы турында да аңлатып китә. Тагын бер интерактив өстәл бар. Монсында инде барсында эшләргә мөмкин. Кино, мультфильм карарга да уңайлы. Аны яшь буын бигрәк тә үз иткән. Мәдәният йорты хезмәткәрләре дә китапханә белән бергә эшлиләр. Төрле мәдәни ишаралар үткәрәләр. Гомумән китапханәгә гаиләләре белән йөрүчеләр дә шактый күп. 3 балам бар минем. Без 3 балада бу китапханәгә яратып йөриләр. Һәрбер конкурсларда катнашабыз. Хәзер менә бундый проект өстәлләр булгач бик тә яхшы. Бәләкәй чагыннан ук мин аларга китапларны йоклар алдыннан да укый идем. Булай да бергәләшеп без утырып укый идек. Бик яратабыз укырга. Заманча китапханәдә эшләү бигрәк тә яшьләр өчен олы бәхет. Узган ел грант акчасы отып, быел модель китапханәгә ия булалар. Китап фондында 22 000 китап исәпләнә. Татар һәм рус телләрендә 22 исемдәге журнал, 12 төрле газета килә. Безнең грант туга инде аның грантның яртысы дип әйтсәк тә була инде, аның китапларга тотылды ул. Безгә өр-яңа китаплар кайтарылды. Монда гомумән русча китаплар булды, ләкин алар өр-яңа дип әйтик. Монда инде яшүсмерләр дә бик кызыксынып киләләр. Бик күп булды безгә килгән балалар. Менә бу китапларны без таба алмыйча йөрдек диючеләр дә булды. Яшьләр дә бик кызыксынып хәзер ала. Шулай ук хәзер безнең теге яңа стеллажлар әйберләр дә кайтты бит, шкафлар диек. Шунда китаплар тора бит, алар барыбер кызыксындыралар. Үзләре килеп карыйлар, сезнең монда яңа икән әле, яңа җиһаз исе килеп тора диләр. Шулай ук техникалар да кайтты инде безнең, шул интерактив өстәлләр, интерактив глобуслар, компьютер менә кайтарылды. Аннары инде безнең үзебезгә эшләргә ноутбуклар кайтты, яңа принтерлар кайткан инде. Бу грант безнең 2,5 миллион иде. Шуның 835 меңенә менә шул китаплар кайтарылды. Калганы менә шул җиһазларга һәм менә шул техник якны яхшыртуга тотылды. Әле менә Мәшкилев, Зифа Кадырованың яңа китабы кайткан идегез, Мәшкилев әле шуны укыйбыз әле. Бөтенебез чиратлашып, кемнең җае бар, кемнең кайчан вакыты бар дип әйтик, шул китапны укыйбыз. Аның алда инде менә Мәкчәчәге чыккан иде Динә Латыйпованың, аны инде яратып, аны сатып алдылар инде дип әйтик, бездә булмады ул, әле кайтып җитмәде безгә. Ләкин менә аны сораучылар бар аны да. Бүген 27 май китапханәчеләр көне. Китапханәче хезмәте тыйнак, әмма бик тә күркәм. Ул тирән белемле булуны да, аралаша белү осталыгында сабырлык та таләп итә. Хөрмәтле китапханәчеләр, барлык планнарыгыз, матур фикерләрегез, кызыклы иҗади проектларыгыз тормышка ашсын. Сәламәтлек, иминлек, бәхет телибез. Китап, сүз кадерен белүче укучыларыгыз күп булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ямьле кичләр, куанычлы тормышлар телибез сезгә. Бары тик яхшы хәбәрләр көтеп яшик.